Двигательнең буйга үлчәгән вакытта син әгәр дә 0,4 миллиметрга аерма килеп чыга икән, вакытта гильзаны алыштырасың. Актанышның авыл хуҗалыгы белгечләре әзерләүче ресурс үзәгендә дәрес татар телендә бара. Укучыларның күбесе авыллардан, терсәкле валның ни икәнен шунда ук аңлыйлар. Без татарча укып килгәч, татарча уку монда җиңелрәк аңлашыла. Монысы Каенкай балалар бакчасы. Биредә йөрүче 158 бала да фәкать татарча сөйләшә. Туган телдә камил аралашу шушында башлана. Без биибез бакчада, уйныйбыз, җырлыйбыз, күңел ачабыз. Актанышка бүген республиканың 20 районыннан башкарма комитеты һәм мәгариф мәдәният бүлекләре җитәкчеләре җыелды. Аларны районның милли мәдәни тормышы белән таныштыралар. Биредә күптән түгел Әлфия Авзаловага һәйкәле ачылды. Мәдәният паркында Тукай премиясе лауреатлары почмагы бар һәм тагын бер яңалык. Әлеге аллеяда Актаныштан чыккан атаклы баянчыларның фотолары урнаштырылган. Һәм инде гармунга иң беренче һәйкәлдә Актанышта. Бу чара тел милли мәдәниятне башка районнарда да үстерү максаты белән оештырыла һәм күрәсең заяга түгел. Эш рәвеше искитмәле. Бөтен нәрсә шул кадәрле татар тормышы, татар рухы сизелә монда. Миллилек, гореф-гадәтләрне саклау. Бөтен әйберне дә алабыз барыбер. Менә бу күргәзмә безгә ошады, Тукай лауреатларының анысын да үзебезгә алырга мөмкинлеген уйладык инде. Районнан чыккан атаклы шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү бер хәл, аларны бүгенге шартларда тәрбияләргә дә кирәк. Татар дөньясына Әлфия апаларны биргән район буларак, күп шагыйрьләр биргән, язучылар биргән район буларак, киләчәктә дә татар дөньясына Актаныш та бирмәсә, кем бирергә тиеш? Шагыйрьләрне, шагыйрәләрне, язучы, тарихчыларны, фәлсәфиләрне. Шулай булгач, шул күзлектән без бүген бурыч итеп куябыз балаларыбызны без. Әгәр дә башлангычта балага туган телендә белем бирмәсәң, ул бары моңкорт була. Районда бүгенге көндә 50-дән артык театр коллективы эшли. Шуларның 10-сы халыкныкы. Данлыклы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле бар. Актаныш бүген нәрсәне дә булса үзгәртергә теләсәң, үзеңнән башларга кирәклекне ачык дәрес итеп күрсәтте. Актаныш районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.